Кем өчендер бәхет бит ул аппак карлар, кем өчендер бәхет бит ул аткан таңынар. Кемнәрдер мул тормышның тоя тәмен, кай берәүләр юктан таба дөнья ямен. Мин бәхетле һәрбер туган таңым өчен, һәр вакытта син янымда булган өчен. Балаларым сөйгән ярым булса янда, калганына җитәр әле минем көчем. Бәхет бит ул яши безнең белән бергә, килә бәхет бары күрә белгәннәргә. Күрә белгән аңлый бары бәхет нидә, авырлыклар белән бергә бәхет килә. Мин бәхетле һәрбер туган таңым өчен, һәр вакытта син янымда булган өчен. Балаларым сөйгән ярым булса янда, калганына җитәр әле минем көчем. Мин бәхетле һәрбер туган таңым өчен, һәр вакытта син янымда булган өчен. Балаларым сөйгән ярым булса янда, калганына җитәр әле минем көчем. Бәхетеңне бары тоя белү кирәк, һәрбер аткан таңнарыбыз безгә бүләк. Якыннарың янда булса шул бит бәхет, калганына риза булып яшәү кирәк. Мин бәхетле һәрбер туган таңым өчен, һәр вакытта син янымда булган өчен. Балаларым сөйгән ярым булса янда, калганына җитәр әле минем көчем. Мин бәхетле һәрбер туган таңым өчен, һәр вакытта син янымда булган өчен. Балаларым сөйгән ярым булса янда, калганына җитәр әле минем көчем. Мин бәхетле һәрбер туган таңым өчен,